Эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шефигулина. Исәнмесез? Бүгенге программада. Яңа елдан яңа кагыйдәләр. ЮХИДИ машина йөртүчеләр игътибарын җәлеп итә. Илнең яңа төбәкләре Россия таныклыгын ничек рәсмиләштерә ала һәм кемнәр өчен дәүләт пошлинасы күтәреләчәк? Бәйге күтәренке кәеф бүләк итә. Баулыда территорияны төзекләндерү конкурсына йомгак ясалды. Иңеңнәр исеменә кем лаек булды? Шол тарихлы мирас. Лениногорск районында тәүге тапкыр Габдрахим Утазимәнигә багышланган фәнни-гамәли конференция узды. Укучылар ниләр хакында чыгыш ясады һәм мөгаллимнәр нинди тәҗрибәләр белән уртаклашты. Луганск һәм Донецк халык республикалары, Херсон һәм Запорожск өлкәләрендә яшәүчеләр машина йөртү таныклыкларын гадиләштергән рәвештә Россия үрнәгендәге таныклыкларга алыштыра алалар. Моны ничек башкарырга мөмкин, белгечләр аңлатма бирә. Регистрация автомототранспорта производится с понедельника по пятницу с 8 до 18. Дәүләт автоинспекциясенең Әлмәт теркәү имтихан бүлегенә илнең 4 яңа төбәгендә яшәүчеләрдән дистәләгән мөрәҗәгать килгән. Алар машина йөртү таныклыгын ничек һәм кайда алыштырырга, транспортны ни рәвешле исәпкә куярга мөмкин булуы белән кызыксына. Яңа елдан Луганск һәм Донецк халык республикалары, Херсон һәм Запорожье өлкәләре халкына машина йөртү таныклыкларын алыштыру мәсьәләсе буенча автоинспекциянең Модельный урамы 10 йорт адресы буенча Казан бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Транспортны исәпкә кую буенча горизалар исә Оренбург тракты 5 йортта урнашкан ЮХИДИ дәрәсендә кабул ителә. 1 январьдан дәүләт пошлинасы күләме үзгәрә. Аның суммасы зур түгел. Бу куркыныч йөк ташуга рөхсәт һәм автомототранспортны яңадан җиһазларга кирәк булган машина йөртүчеләргә кагыла. Куркыныч йөк ташучы оешмалар өчен яңа елда түләүләр 1000 кадәр артачак. Рөхсәтне озайту өчен 1000 сум түләргә кирәк булачак. Автотюнинг белән мавыгучыларга 2500 сумны кесәләреннән чыгарып бирергә туры килер. Транспортка үзгәрешләр кертүгә рөхсәт 1000 сум торачак. Транспорт чарасының төзеклегенә кертелгән үзгәрешләрнең куркынычсызлык таләпләренә туры килүе турындагы таныклык 800 сумнан алып 1000 кадәр төшәчәк. Лисичанск халкы һәм хәрби хезмәткәрләр өчен чираттагы гуманитар ярдәм партиясын зәйләр затты. Посылкаларны җыярга кем ярдәм иткән һәм йөк машинасын ничек заттылар? Адилә Борханова дәвам итә. Луганск халык республикасының Лисичанск шәһәренә зәйдән чираттагы гуманитар ярдәм узатылды. Зәй халкының бердәм булуын, аны җыю эшендә активлык күрсәтүче оешма предприятиеләрне район башлыгы да билгеләп үтте. Я хотел бы поблагодарить всех наших заинцев. Груз сформирован нашими жителями, нашими предприятиями, организациями и частными предпринимателями. Вот поэтому очень много задействовано заинцев в этом грузе. Большое всем спасибо, то, что неравнодушно, то, что разделяете боль, разделяете трудности. Зур йөк машинасына кирәк яраклар, азык-төлек җыелмасы, җылы киемнәр, яңа ел бәйрәменә бүләкләр тутырылган. Гуманитар ярдәмнең яртысы Лисичанск халкына һәм махсус хәрби операциядә катнашучы зәй егетләренә тапшырылачак. Йөкне администрациядән район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин озата бара. Шулай ук зәйдә гуманитар ярдәмне оештыруда башлап йөрүче егетләр дә юлга кузгалды. Зәй машинасы юлда республика колоннасына кушылачак һәм алар бергәләп тиешле урынга барып җитәчәкләр. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тарихын белмәгәннең киләчәге юк. Лениногорск районында галим, дин эшлеклесе, мәгърифәтче Габдрахим Утазимәнигә багышланган фәнни-гамәли конференция узды. Чара 1нче тапкыр оештырылды. Анда шәһәр һәм авыл мөгаллимнәре, шагыйрьләр, язучылар, туган якны өйрәнүчеләр, фәнни җәмәгатьчелек вәкилләре, иҗади зыялар катнашты. Бөек якташыбыз мирасына зур игътибар бирелде. Кыйса Юсуф поэмасы 1839 елда 1-нче. Габдрахим Утазимәнинең тормыш юлы һәм мирасы турында Тимәш мәктәбе укучылары сөйләде. Конференция өчен алар күренекле галим якташыбыз хезмәтләрен өйрәнеп чыгышлар әзерләгәннәр. Мәгърифәтченең тормышы Лениногорск районы белән тыгыз бәйле. Биредә ул балаларга һәм өлкәннәргә ислам кануннарын өйрәткән, әдәби эшчәнлек белән шөгыльләнгән. Шушы мәктәптән күпме галимнәр чыккан. Шушы авылда безнең бөек шәхесебез, язучыбыз, фикер иясе, дин әһеле Утазимәни яшәгән. Һәм аның күмелгән җире дә нәкъ шушы авылда. Шуның өчен шушы авылга кергән белән безнең күз алдына әлбәттә Утазимәни, аның мирасы килеп баса.
Тимеш мәктәбендә 30 имәни мирасы белән дәресләрдә һәм сыйныфтан тыш укуларда танышалар. Конференция барышында мөгаллимнәр күрсәтмә дәресләр үткәрде. Мастер-классларда әлеге тема буенча үз эшләнмәләрен тәкъдим итте. Габдрахим 30 имәни безнең татар милләтенең горурлыгы. 18 һәм 19 гасырларда яшәгән галим, шагыйрь, ул татар иҗтимагый фикеренең үсешенә аерым бер зур өлеш керткән. Тимеш мәктәбе республикада яшәүче халыкларның телләрен һәм гореф-гадәтләрен саклау проекты белән грант тотты. Әлеге акчаларга биредә 30 имәни исемендәге хәтер музее булдырган ниятлиләр. Хәзерге вакытта biz үзебезнең киләчәк буыны тәрбияләүдә милли традицияләргә таянабыз. Милли традицияләр безнең үзебезнең язучыларыбызның эшчәнлеге аша, аларның хезмәтләре аша без үзебезнең балаларга, ата-аналарга туган телгә, туган илгә мәхәббәт тәрбиялибез. Үзенең тамырларын белмәгән халык югалачак. Күптән түгел Тимеш авылында Габдрахим 30 имәни исемендәге мәдәни тарихи комплекс ачылды. Ул Лениногорск һәм башка районнарда яшәүче балаларда туган якка карата мәхәббәт тәрбияләргә ярдәм итәчәк. Зәй чыршысында җем-җем утлар кабынды. Олылар да, балалар да яңа ел мөгъҗизасын күрү өчен шәһәр паркында очрашты. Кыш бабай һәм кар кызына шәһәрнең төп чыршысын кабызырга кем ярдәм итте? Тулырак киләсе материалда. Җырлы биюле тамашалар белән Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында үзәк чыршыны ачу чарасы узды. Бәйрәм энергетик мәдәният сараеның иҗат коллективы сәхнәләштергән «Әгәр мөгъҗизаларга ышансаң» дип исемләнгән тамаша белән башланды. Яңа ел кунаклары Кыш бабай белән кар кызы чыгышы сәхнә янына җыелган балаларга аеруча ошады. Район башлыгы Зәй халкын киләчәк яңа ел бәйрәмнәре белән тәбрикләде. Киләчәк яңа еллар белән әйткәнемчә уңышлы булсын иде, күгебез тыныч булсын иде. Һәрберегезгә дә сәламәтлек телим. Бергә булыйк, бергә булганда без барлык кыйынлыкларны да җиңәрбез. Мәйданга җыелган халыктан калып яңа ел бәйрәме бизәге чыршының утлары кабынуын көтә. Раз, два, три, елочка гори! Шул мизгелдән мәйдан төрле төстәге утларга күмелде. Районыбызның иҗат коллективлары чыгышлары бәйрәмгә аеруча ямьстәде. Чыршы ачылу чарасы Күңел радиосының бәйрәм программасы белән дәвам итте. Насыйп булгач инде без шушы яңа ел качышына килеп җиттек. Аллага шөкер исән сау иттереп, мотор иттереп. Бүген кичәбез инде мотор дәртле җырларыбызны җырлыйбыз. Алла бирсен дәсә, халыкны биетеп, җырлатып, Алла бирсен дәсә, гомумән настроенияләр бик әйбәт. Шундый күңелле, менә быелгы яңа елны да исән сау барыбызга да каршы алырга яссын. Чирләмәскә, берсенә дә, барсына, барыбызга да менә яхшы яңа еллар күңелле итеп каршы алырга яссын. Татар эстрадасының популяр җырчылары зәйлеләргә үзләренең матур җырларын бүләк иттеләр. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Максим Майоров, Көнчыгыш хәбәрләре. Баулыда яңа ел алдыннан территорияләрне төзекләндерү бәйгесе узды. Анда гадәттә авыл җирлекләре, оешмалар һәм шәхси секторда яшәүчеләр катнаша. Бәйге бауларга күтәренке кәеф бүләк итә. Безнең иҗат төркеме өйләрен чын мәгънәсендә әкияткә үрдергән Галиуллиннар гаиләсе белән танышып кайтты. Баулыда яшәүче Ленур һәм Илмира Галиуллиннар яңа елга багышланган бәйгедә һәр елны катнашалар һәм бүләкле урыннар яулыйлар. Йортларын алар 5 ел элек бизи башлаган. Беренче вакытта төсле гирлянда гына элгән булганнар. Әмма елдан ел яңа ел бизәлешен арттыра барганнар. Үзеңә дә матур, кешеләргә дә матур. Теге үзенә бер шундый яңа елга ничек күңеллек китерә бит инде. Яңа елны көтеп алабыз. Кашан декабрь башлана, Ленурга әйтәм, Ленур, декабрь башлана, давай начинаем гирляндаларны карап, матурлыкны бизәргә. Тыштан да, иштән дә. Быел да Галиуллинар йортларын бизәүгә иҗади караганнар. Биредә төрле иллюминацияләрдән һәм уенчыклардан тыш үз коллары белән ясалган төсле чыршылар зур буланда барлыкка килгән. Каркас арматурадан җыеп, шулай итеп, варит итеп мен аны шулай иттек тә, вроде бы
Ул хәтле бик матур булмаса да шул хәтле. Ну, килеп чыкты инде алин. Ленур белән Илмира әйтүенчә, бизәү өчен ошаган әйберләрне кайда күрсәләр, шуннан алалар. Дизайнда создавать итәбез инде моторлап бизәп шул горшокларга, шул чыршы ниләрне, веткаларын куеп, и төрле бизәкләр белән шулай бизәндереп куябыз. Да менә вазаларда, кашкаларда шулай моторлыйбыз инде. Төсле утлар күңелне сөендерә, бәйрәм кәефе бүләк итә. Галиул Ленар шуңа да әлеге матурлыкны тудыру өчен көчләрен кызганмый. Шәһәрдә яшәүчеләрнең кайберләре шулай ук яңа ел кәефе тудырырга тырыша. Йортларына, ишек алларына гирляндалар элә, чыршылар бизи. Урамнарны карап чыкканнан соң комиссия җиңүчеләрне билгеләде. Аларны шәһәрнең түбәнге өлешендә чыршы бәйрәмендә бүләкләделәр. Ленур һәм Илмира Галиул Ленар беренче урынга лаек булды. Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.